Тур эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иң элек бүгенге тапшыруның кайбер темалары хакында. Республикада бүгенге көндә 30 уникаль программа гамәлдә. Аларның берничәсе халыкның торак шартларын яхшыртуга кагылышлы. Шулда әлеге программалар ничек эшли? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова белде. Соңгы 3 атна эчендә 8 машина урлау очрагы теркәлгән. Җинаятьчел төркем кулга алынды. Әҗәтләрен булса, үтеп китеп булмаячак. Бүген суд приставлары автоинспекторлар белән берлектә рейдка чыкты. Дөнья чемпионатына санаулы сәгатьләр калып бара. Ачылу тантанасына кадәр беренче ярышлар үтте. Көннәр җылытып та өлгермәде, балалар фонтаннарда көенә башлады. Бу сәламәтлек өчен зыянлымы, белгечләр фикерен Гүзәл Шихапова тыңлады. Биредә балалар татар телен, мәдәниятен, мирасын өйрәнә. Мизгел татар лагере инде 16 ел эшли. Быелгы сменасын Айгөл Юнусова күреп кайтты. Озакламыш елда социаль ипотека программасы буенча төзелгән 2 йортны файдалануга тапшырырга тиешләр. Алар Мәләкәс Аръягы микрорайонында урнашкан. Ә инде 63-нче микрорайонда яшьләр программасы буенча йорт төзелә. Республикада 30-дан артык президент программасы гамәлдә, аларның 3-се нәкъ менә торак төзелешенә кагыла. Бу программалар Чаллыда ничек тормышка ашырыла, хәбәрчебез Ләйсән Ханова ачыклады. Безнең иҗат төркеме килгәндә 63-нче микрорайонда кызу эш бара иде. Яшьләрнең торак шартларын яхшырту программасында чиратта торучылар нәкъ менә бирдән фатирлар алачак. Яңгырлар комачаулады, тик эшләрне вакытында төгәлләячәкбез ди төзүчеләр. Очень помешали нам, конечно, они. Яңгырлар безнең эшләрне 3 атнага соңартты. Әмма без графиктан артка калмаска тырышабыз. Бүген инде беренче катны ясый башладык. Монтажлау эшләре дә алып барыла. Торак шартларын яхшыртуга мохтаҗ булган ире яки хатынына 30 яшь тулмаган гаилә яшьләр программасы буенча фатирлы булу хукукына ия. Әлеге программа Чаллыда инде 16 ел гамәлдә. Төзүш республика һәм шәһәр бюджетлары тарафыннан финанслана. Бу максатта барлыгы 230 миллион сум акча бүленде. Нәтиҗәдә 2000гә якын гаилә торак шартларын яхшыртты. Хәзер 1000 пар фатир чиратында тора. Планы у нас на 2016 год. 2016 елда без бу йорттан 94 кешегә ачкыч бирергә тиешбез. Йорт 2 этапта тапшырылачак. 54 гаиләне киләсе елның 2нче кварталында фатирлы итү планлаштырыла. 2017 елның 1нче кварталында исә яңа 40 гаиләгә ачкычлар биреләчәк. Яшьләр программасыннан тыш Чаллыда социаль ипотека программасы да эшли. Бүген фатир өчен чиратка 4500гә якын шәһәрдәш язылган. Аларның 1000гә якыны дәүләт торак фонды реестрына кертелгән. Әле берничә ел элек кенә бу урында яланкыр бушлык иде. Хәзер инде бирдә зур заманча микрорайон Мәләкәс Аръягы урын алган. Һәм бирдә йортлар нигездә социаль ипотека программасы буенча төзелде. Бүген дә бирдә социаль ипотека программасы буенча 5 йорт төзелеше дәвам итә. Әмма 21-28 һәм 21-32 йортлары куллануга әзер инде. Ачкычларны августның 1нче декадасында тапшырырга тиешләр. Бүген йортларны кабул итү бара. Шунысы бар, Чаллыда төзелеш өчен хәзер җир җитми. Точечно мы находим возможности. Социаль ипотека буенча йортлар төзү өчен аерым участокларда эзлибез. Яңа микрорайоннарда үзләштерәбез. Әйтик 65-нче, 63-нче комплекслар. Соңгысында әле күптән түгел генә социаль ипотека йортлары өчен 12 гектарлы 2 участок бүлеп бирелде. Социаль ипотека программасы эшли башлаганнан бирле республикада 86 меңнән артык гаилә фатирлы булды. Алар арасында ятимнәр дә бар. Чаллыда әйтик 24 балага яңа йортлардан фатир ачкычлары тапшырылды. Быел шәһәрдә төзүчеләр 340 мең квадрат метр торак төзергә ашындыра. Аның саллы өлеше нәкъ менә социаль ипотека программасына туры килергә тиеш. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы паркы республикада иң яхшысы булырга тиеш. Җиңү паркын төзекләндерүдә бу төп принцип булып тора. Проект буенча фикер алышуда шәһәрдәшләр, архитекторлар, төзүчеләр һәм эшмәкәрләр президент белән бергә хәрәкәте вәкилләре катнашты. Башкарма комитет җитәкчесе Наил Мәхдиев билгеләп үткәнчә, бу беренче очрашу гына түгел, парк турында җәмәгать тыңлаулары булган иде инде. Хәзер соңгы фикерләрне дә исәпкә алып, проектны кабат эшләячәкләр. Исегезгә төшерәм, җиңү паркын төзекләндерүгә республика җитәкчесе башлангычы белән 100 миллион сум акча бүленде. Әлеге суммага төзекләндерүнең беренче этабы планлаштырылган. Рөстәм Нургалиевич әйтүенчә, 2015 ел безнең парклар һәм скверлар елы, һәм дә бу направление буенча бик тә күп эшләр эшләнәләр, һәм дә безнең менә бу Парк Победа реконструкциясе шул ук программага керә.
Шәһәрдә машина урлау очраклары ишайды. Каракларның күзе күбрәк чит ил машиналарына төшә. Соңгы 3 атна эчендә 8 машина урлаганнар. Шуның икесен әле дә тапмадылар. Белгечләр шәһәрдә караклар төркеме эш иткән ди. Шәһәрдәшебез Алмаз 10 ел машина иртә караклык очракларына юлыкканы юк. Автомобильне урларлар дип башыма да китергәнем юк ди. Хәзерге вакытта алай күп машиналарны урламыйлар бугай. Шулай ук ий алдында йортта калдырам. Шуңа күрә белмим, мин уйлыйм инде кыйбат машиналарны күбрәк урлыйлар. Хукук сакчылары урлаулар машина хуҗаларының җавапсызлыгы аркасында килеп чыга да инде ди. Соңгы 3 атна эчендә 8 автомобиль урланган, күбесе кыйммәтле чит ил машиналары. Белгечләр шәһәрдә караклар төркеме эш иткән ди. Было закуплено специальное оборудование. Караклар махсус сканерлар, машина кабызучы ачкычлар булдырган, машина куяр өчен урыннарын да алдан ук табып куйганнар. Үзләренең сатып алучылары булган автомобильләрне күрше республикага сатканнар. Караклар барысында алдан уйлап эш иткән, алар тиз арада документларны һәм дәүләт номерларын алмаштырган. Инспекторлар туктатып тикшерсә дә машинаның урланган икәнен аңламас иде. Хәзер җинаятьчеләрне тоттылар, машиналар хуҗаларына кайтарылды. 2 машинаны әле дә эзлиләр, әлеге төркем вәкилләрен 10 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Шәһәрдәшләр үзләре дә гаепле ди белгечләр. Сигнализациягә куеп калдырган машинаны еш күзәтәм. Нигә гаражга куярга? Ну, гаражың булмаса, нигә куярга стоянкага? Әгәр сигнализациягә гына ышаныч булмаса, механик чаралар кулланырга киңәш итәләр. Мәсәлән, рульне блокировкага куярга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бүген суд приставлары автоинспекторлар белән берлектә рейдка чыкты. Бу салым һәм коммуналь хезмәтләр өчен түләмәүчеләр алимент буенча эҗәте булганнар белән көрәшүнең чагыштырмача яңа усулы. Рейд Ярчалы проспектында оештырылды. Инспектор ДПС, младший лейтенант Халид. Ваши документы, пожалуйста. Бурыч күләме 500 сум булса да, 500 мең булса да барыбер кеше кара исемлеккә эләгә. Ә машина йөртүчеләрнең кайберләре эҗәтләре булу хакында белмиде. Бу иратка мәсәлән автомобиленең элекке хуҗасының бурычын түләргә туры килде. Машина пока не переоформлена. Машина әлегә минем исемгә теркәлмәгән, аның өчен түлим дә ул соңыннан миңа акчаны кайтарачак. Машина йөртүчеләргә я автоинспекторлар яки суд приставлары белән аңлашырга туры килде. Бу бурыч күләменнән тора. Шәһәрдәшләрне вакытында түләнмәгән штрафлар, алиментлар, коммуналь хезмәтләр өчен туктаттылар. В принципе, есть один или 2 штрафа. Ну, оплатить сегодня вот пришли они. У меня превышение скорости, гоняю много. Бурычларның машина номерлары махсус базада теркелгән. Автомобильне махсус камера сизеп ала, аны алдау мөмкин түгел. Әҗәте булганнар урында ук акча түләргә ашыкты. Чөнки монда рейдлар вакытында машинаңнан ук колак кагуың мөмкин. Ләйсәнханова, Ксения Антонова, Чаллы ТВ, яңалыклар. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Дөнья чемпионатына санаулы сәгатьләр калып бара. Ачылу тантанасына кадәр беренче ярышлар үтте. Көннәр җылытып та өлгермәде, балалар фонтаннарда көенә башлады. Бу сәламәтлек өчен зыянлымы, белгечләр фикерен Гүзәл Шихапова тыңлады. Биредә балалар татар телен, мәдәниятен, мирасын өйрәнә. Мизгел татар лагере инде 16 ел эшли. Быелгы сменасын Айгөл Юнусова күреп кайтты. Отличный подарок к 85-летию ВДВ. Уникальная памятная монета и юбилейный нагрудный знак. Звоните 363-212. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. В торговой сети Селдом дерзкая летняя распродажа мебели и товаров для дома. Только до 3 августа по дерзкие низкие цены. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Меховая распродажа. Только 5 дней в магазине «Арас». Шикарные меховые кожаные изделия по невероятно низким ценам. Набережные Челны, ТЦ Палитра, 3-й этаж. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины,
как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Дөнья чемпионатына кадәр сынаулы сәгатьләр калып бара. Бүген тантаналы төстә Казанда спортның су төрләре буенча дөнья чемпионаты ачыла. Ул кичке сәгать 9-да башлана. Әлеге чараны Россия 1 каналыннан һәм Sportbox.ru сайтында онлайн режимда карап булачак. Тантанада республика лидеры Рөстәм Миңнеханов, Россия президенты Владимир Путин катнашачак. Ачылу тантанасына кадәр үк ярышлар башланып та китте. Аларның беренчесе турында алдагы сюжетыбызда. Казандагы дөнья чемпионатында тамашачылар моңа кадәр бер кайчанда күрмәгән сикрешләрне күрәчәк. Матбугат конференциясында йөзү буенча халыкара федерацияның техник комитеты рәисе Кейти Симон шулай дип белдерде. Ярышларда 84 федерациядан 239 спортчы катнаша. Бу иң яхшы чемпионат булачак. Спортчылар барысы да көчле. Кайбер сикрешләр турында без бары тик хыяллана гына идек. Бу зур ярыш һәм Олимпия уеннарына әзерлекнең квалификация этабы булып тора. Бүген су спорты буенча спорт сараенда беренче ярышлары башланды. Иратлар өчен трамплиннан суга сикерү раунды иде ул. Россиядә аның 2 кеше яклый. Бакуда узган Европа уеннары чемпионы Илья Молчанов һәм Кванчжуда узган универсиаданың көмеш медаль иясе Евгений Новоселов. Бассейнның әзерлеген исә 99%-ка бәяләделәр. Наша задача была подготовить. Безнең максат аны стандартларга туры китереп ясау иде. Эшләр 99%-ка башкарылды. Мин Бакуда ярышта булдым. Бу бассейн аннан берни белән дә калышмый. Халыкара стандартларга туры килә. Казанда узучы чемпионатта беренче тапкыр 3 метрлы трамплиннан һәм 10 метрлы биеклектән синхрон катнаш сикерүләр кертелгән. Казан телеканалы ярдәме белән Лейсан Ханова, Чаллы ТВ яңалыклар. Бәлки чираттагы сюжетыбыз геройлары да үскәч су спорты төрләре буенча чемпион булырлар. Көннәр җылыту белән Азатлык мәйданында урнашкан фонтанда балалар су керә башлады. Уеннан уймак чыкмагай ди коткаручылар. Беренче карашка зыянсыз булып күренгән фонтаннар нинди куркыныч тудыра? Хәбәрчебез Гүзәл Шиһапова сюжетында. Дима һәм Влад инде 2 көн рәттән Азатлык мәйданында урнашкан фонтанда су керәбез диләр. Малайларның берсенә 9, икенчесенә 10 яшь. Әти-әниләр бирдә куенырга рөхсәт итә ди балалар. Мои родители знают, что я здесь купаюсь. 3 ел элек энтузиастлар бульварында булган хәл бөтен шәһәр һәм республика халкын тетрәндерде. 9 яшьлек бала фонтан эченә керә. Суда аны көчле ток тота. Аны 12 яшьлек Данил Садыков коткарды. Бу хәл фаҗига белән тәмамланды. Малайларның берсе хастаханәгә эләкте, ә Данил Садыков батырларча һәлак булды. Малайлар яшьтәшләре белән булган вакыйганы беләбез диләр. Один мальчик упал, потом другой пришел его спасать и его ударил током. Откуда ток? И около фонтана, который... Шунысы аянычлы, әлеге фаҗига да шәһәрдәшләрне бер нәрсәгә өйрәтмәгән. Азатлык мәйданында ял итүчеләр ул бу була калса балаларга ярдәм итә алмаска да мөмкиннәр. Трудно сказать. Ярдәм күрсәтә алыр идемме, әйтүе авыр ситуациягә карап тор инде. Бер нәрсә эшләргә тырышыр идем, үземнең дә 2 балам. Коткаручылар фонтаннар шәһәрне бизәү өчен генә дип искәртә, биредә су керү куркыныч диялар. Энтузиастлар бульварындагы фонтаннар эшләмәвенә 3 ел. Июль азагында Данил Садыков вафат булган фонтан утлар белән бизәләчәк һәм музыка астында эшли башлаячак. Әлегә су булмаганда төптәге предметлар ачык күренә. Барлык фонтаннарның да диярлек төпләре шундый. У современных фонтанов Заманча фонтаннар электр приборлары, насослар, яктырткыч элементлар белән җиһазланган. Фонтан эчендә электр аркасында җәрәхәтләр алырга мөмкин. Алар үлемгә дә китерә ала. Фонтаннарда электрика төзек булмаска да мөмкин.
Фонтаннарның ішкі яғы керамика белән тышлана, материал су астында ятып, тайга катлан белән каплана. Балалар тайып та җәрәхәтләнергә мөмкиннәр. Гомумән фонтаннарда су да чиста түгел ди белгечләр. Әлеге мәгълүматны ишеткәч, Азатлык мәйданында коенучы балалар башка бирдә су кермәскә вәгъдә итте. Если на камеру с родителями только. Точно не будете, обещаете? Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Алексей Иванов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Һәм нәшраттагы сюжетыбыз геройлары балалар җәйге ялларын татар телен мәдәниятен өйрәнүгә багышлый. Инде 16 ел Чаллыда мизгел татар лагере эшли. Биредә бик теләп татарлардан тыш башка милләт балалары да ял итә. Мизгелгә 6 ел рәттән килүчеләр дә бар. Быелгы сменада 60-ка якын бала ял иткән. Милли ял үзәге чит илләрдә дә дан казанды. Татар гореф-гадәтләрен саклап килүче лагердә хәбәрчебез Айгөл Юнусова булып кайтты. Мизгел лагерінде спорт ярышлары жер бию белән үрелеп бара. Балалар волейбол, футбол уйныйлар, тренажерларда шөгыльләнәләр. Лагердә татар телендә генә аралашалар. Быелгы сменада 60-ка якын бала ял итә. Алар республиканың төрле шәһәр районнарыннан килгән. Башкортстаннан, хәтта Төркиядән дә бар. Мин бу лагерьне интернетта таптым и килдем монда. Потом минем дус килде. Минем его маме сказала приехать, и вот он приехал. Ашхана тәмле монда ашаталар, безне унаталар. Дәресләр монда кызык үтә. Дискотек бик ошый. Бу лагерь бик нык ошады. Бу лагерьга минем тагы бик киләсе килә. Миңа бу лагерьдә укытучы рассказала. Ул минем классная руководительница. Һәм ул 7 ел тому назад шунда ял итте. Физик яктан чыныгудан тыш биредә ял итүчеләр рәсем, бию, җыр, актерлык осталыгы дәресләре ала. Баянда уйнарга өйрәнүчеләр дә бар. Лагерь белгечләре яңа буынга әхлакый тәрбия бирүгә дә басым ясый. Мизгелдә балалар белән психолог эшли. Бу лагерьләр бик кирәк. Дөресен әйткәндә, менә балалар безнең ничек дип әйтим, телләрен оныталар, мәдәниятләрен оныталар. Әти-әниләрнең күбесенең балалар белән шөгыльләнергә вакытлары юк. Аларның бик күп проблемалары да бар балаларның. Менә безнең әти-әниләр уйлыйлар, ашатам, эшертәм дип, ләкин кешегә ашау өчен генә җитми, аңа җанына, күңеленә дә нәрсәдер кирәк. Лагерьдә интернет юк, балалар компьютерда да уйнамый, социаль челтәрдә дә утырмыйлар. Биредә башка һәм мөһим вакытларга шөгыльләр күп. Бүген шимбәлгә билгеләнгән аулак өй тамашасы репетициясе бара. Кызлар һәм малайлар йөзек салышлы уйныйлар, бик теләп әйдәманнары артыннан кабатлап татар халык җырларын сузалар. Мизгел әйдәманнары үзләре дә биредә үскән. Татар балалары эшләү җиңелрәк, чөнки алар татар халкы бар, алар җиңелләрдә башка төрле уйлау, аларга и шулай алар белән җиңелрәк эшләү, башка балаларга караганда. Чөнки әдәплеккә баруда тәрбияләре башка, әти-әниләр аларга яхшы тәрбия бирергә тырышалар. Иртәгә мизгелдә концерт узачак, балалар әти-әниләрне 18 көн эчендә өйрәнгән җыр биюләрен күрсәтәчәк. Ә инде якшәмбе балалар өйләренә кайтып китә. Айгөл Юнусова, Алексей Иванов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Безнең яңалыкларны ТВ Чаллы рәсми төркемендә карагыз. Шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә бар тик Чаллы ТВ центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Бүгенгә менә шулар. Имин матур яллар теләп калам. Исән-имин булыгыз.